Октябрьнең 40 еллыгы һәм Ватутин урамнары кисешендә урнашкан бу балалар мәйданчыгын биредәге бала-чага күптән үз итте. Тамашачыларыбызга исә ул узган елгы Яңа ел бәйрәмнәреннән таныш. Биргә Кыш бабай белән Кар кызы килгән мизгелләрне безнең төшерү төркеме күзәтте. Җәй буена моннан балалар өзелмәде ди үз идарә рәисе. Мәйданчыкны алар өчен тагы да уңайлы һәм күркәм итү теләге грант атуга китерә дә инде. Есть тут диплом, который вручали. Диплом, логотип төшерелгән статуэтка тапшырдылар. Бу грантны без киләчәктә мәйданчыкны уен гына түгел, спорт белән шөгыльләнергә ясар өчен тотарга ниятлибез. Аны бераз күчерергә, киңәйтергә уйлыйбыз. Чөнки урыннар җитеп бетми, махсус спорт комплексы сатып алырга була. Таушык утыргычлар уйнар өчен кым һәм 1-2 спорт конструкциясе. Мәйданчыкны ясарга узган елның август айында алыналар. Бу эштә әти-әниләрдә район җитәкчелеге дә битараф булмаган нурлатылар да ярдәм итә. Нәни хуҗалар уен мәйданчыгын бәяләп тә, яратып та өлгергән инде. Мне площадка очень нравится. Мы тут зимой. Миңа мәйданчык бик ошый. Без монда кышын шуабыз. Апам һәм абыем белән кар бәрешеп уйныйбыз, футбол уйныйбыз. Кыш көне әле Кыш бабай белән Кар кызы да килде. И еще мы в футбол зимой играем. Вот мы с моей подругой Русланой выходим на эту площадку. Без иптәш кызым Руслана белән кышын да җәен дә бирегә чыгабыз. Безгә бик ошый. Мәктәптән соңда ял көннәрендә дә без монда өй эшләрен тиз арада эшләп чыгарга тырышабыз. Чөнки биредә дусларыбыз күп. Стараемся быстрее делать уроки, выходить на улицу. 500 мең сумлык грант бәхетле ишек алдын тагы да ямлерәк ясарга булышыр дип көтелә. ТОС рәисе белдергәнчә, Тимер Юлчылар микрорайонының башка урамнарындагы балалар мәйданчыкларында матур айтасы бар. Әлегә планда гына булган перспектива балаларны бүгеннән куандыра. Я живу по соседству, и мне нравится город. Мин күршедә генә торам. Таушык паровоз ошый. Аны иптәш кызымның әтисе ясап куйды. Киләсе җәйгә биредә турниклар куябыз дип әйттеләр. Без бик шат булыр идек. Лукойл җәмгыяте конкурсы җиңүчеләрен сентябрь азагында Казан шәһәрендә бүләклиләр. Чарада тәүге тапкыр катнашкан 9-нчы тоска ул уңыш китерә. Бәхетле ишек алдында уйнап үскән малай һәм кызларның бала чаклары бәхетле булсын дип тели территориаль үзидарә җитәкчелеге.